Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсән шуны исәнмесез? Әлмәт урамнарына ямаулык салалар. Озакка сузылырмы? Безнең ишегалды проекты быел нинди булыр? Татарстанда экологик 2 айлык дәвам итә. Юллар темасы җәяүленең дә, автомобиль йөртүченең дә күңелен кытыклый торган тема. Юл хәрәкәтендә катнашкан һәркемнең кар үрү белән ачылган җитешсезлекләрдән тизрәк котласы килә. Мондый бәхет кайсы урамнарга йылмаюын бүген Алсу Әмирова белеште. Тулырак алдагы материалда. Юллар проблемасы язгы чорда иң мөһим мәсьәләләрнең берсе булып кала. Кыш көне чыкыр-чакырлар алай сизелми, әмма кар эрегәннән соң кайбер юл участокларында чын мәхшәр башлана. Юлларның начар булуы машина йөртүчеләргә үзе бер бәлә. Шуңа күрә яз җитү белән шәһәребездә юлларны төзекләндерү эшләре башлана. Сезнең күргәнегезчә без Советский урамында без бу урамда без эшлибез как восстановление изношенных слоев дибез инде. Бу безнең контракт буенча эшләнә торган эш. Районда юллар салу ремонтлау буенча берничә программа эшли. Юл фонды программасы нигезендә Тукай проспекты Шевченко урамы аралыгындагы 2 километрда 300 метр юл, республика программасы буенча 4 километрдан артыграк озынлыкта шәһәрнең 14 урамындагы юлларны төзекләндерү күздә тотыла. Ямочный ремонтны без инде хәзер в основном аварийный ямаларны бетердек. Шәһәрдә калды берничә урамда, бүгенге көндә без анда эшлибез индустриальныйда, Ломоносовода, вот. И инде бу ямочный ремонтны 15 майда без полностью бетергә тиешбез. Аннан соң инде кала безнең шул текущий ямочный ремонтлар гына инде. Әлмәт шәһәре юллар идарәсе көннәр җылыта башлауга 12 марттан юлларны ямарга керештеләр. 15 майга шәһәр буйлап төп юл төзекләндерү эшләрен тәмамларга ниятлиләр. Аннары көзгә көннәр сутканча кадәр пландагы башка юл эшләрен дәвам итәчәкләр. Нефтьчеләр башкаласында велосипед юлларында төзү дәвам ителә. Быел яңа велосипед юллары Лермонтов, Пегеш, Терешкова, Нефтьчеләр Тахиров, Фәхреддин урамнарында, Фәйсхановлар аллеясы һәм Зарипов проспектында барлыкка киләчәк. Тротуарны яңарту буенча 10 километр яңартырга тиешбез. Велодорожка 5 километр буен төзибез. Бу инде монарга инде акча Татнефть фондыннан берилә. Алсу Әмирова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Безнең ишегалды республика программасы 2020 елда старт ала. Шуннан башлап 3 ел эчендә 6755 ишегалдын тәртипкә салырга тиешләр. Димәк, узган ел башланган эш быел да дәвам итәчәк. Ишегалды инең изе. Һәр кеше аны матур, уңайлы итеп күрергә тели. Кемдер бүгенге очрашуга балалар мәйданчыгы урнаштыруларын, кемдер ишегалдында спорт белән шөгыльләнер өчен уңайлы территория сорап килде. Есть вопросы как раз по дополнительным. Без монда йорт буенча өлкәннәр белән бергә килдек. Күбесенчә урын планнарында карарга кирәк. Чөнки шул ишегалдында яшәүчеләр белән киңәшләшеп эшләгәндә генә эш барачак. Су кайда җыелганын, кайсы кырыйдан инвалидлар юлы сасыдан кулайрак булуын урындагылар яхшырак белә. Познавательно это как-то узнать. Мин монда үзебезнең ишегалдында ниләр эшләнәчәген белер өчен килдем. Үзгәрешләр булу әйбәт, барысы да үз вакытында һәм сыйфатлы эшләнер дип ышанасы килә. Ну, послушать, что обещают. Миңа идарәче компаниядан шалтыратып бүгенге очрашуга чакырдылар. Проект буенча нинди эшләр планлаштырылган, шуларны карадык. Чөнки безнең ишегалдыннан килешмәүче кешеләр бар иде. Җыелышта безнең ишегалды программасын тормышка ашыру буенча проектны тәкъдим иттеләр. Презентация мәгълүматлары буенча быел Әлмәттә барлыгы 93 ишегалды төзекләндереләчәк. Фонда развития городов. Безгә бүген Татарстан буенча шәһәрләрне үстерү фонды җитәкчесе килде. Ул безнең ишегалды программасының кураторы да булып тора. Алар бүген программа белән таныштырдылар. Нинди эшләр һәм кайда башкарылачагын күрсәттеләр. Проектны җентекләп өйрәнгәч, шәһәр халык үзләренең ишегаллары буенча кызыксындырган сорауларны бирә алдылар. Сезнең тәкъдимнәрне исәпкә алып, шулай ук инвентаризация нәтиҗәләренә нигезләнеп, мин бераз соңрак нинди критерийлар булуын аңлатырмын. Әмма сез биредә икәнсез, димәк, сезнең ишегалды агымдагы елда төзекләндерү программасына кертелгән дигән сүз. Программа кысаларында ишегалды юллары, тротуарлар төзекләндереләчәк, яктырткычлар, эскәмия, чүп савытлары куелачак, балалар өчен уен мәйданчыклары урнаштырылачак. Алсу Әмирова, Милена Валеева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 1 апрельдә Татарстанда экологик 2 айлык башланды. Аның кысаларында шәһәр һәм авыл территорияләрен тәртипкә китерү буенча күләмле эш планлаштырылган. Шул исәптән Әлмәттә дә.
Гадәттәгечә, экологик 2 айлык шәһәрдәге чисталыкка һәм тәртипкә битараф булмаган кешеләрне берләштерә. Мәшгульлекләренә карамастан, кешеләр үзләре эшли торган оешма һәм предприятие территорияләрен, шулай ук аларга беркетелгән участокларны чистарту өчен вакыт таба. Чехов, Пушкин, Кларицеткин һәм Белоглазов урамнарындагы йортлар караган идарәче компаниясе хезмәткәрләре дә эшкә җиң сызганып кереште. Тиз арада чүп-чардан һәм коры яфраклардан квартал эчендәге юлларны, газоннарны, яшел зоналарны чистарттылар. Вот этого периода времени мы планируем... Бу чор агымында без әлеге урамнарда һәм беркетелгән территорияләрдә җыештырырга планлаштырабыз. Идарәче компаниялар һәм оешмалар гына түгел, ә кешеләр үзләре дә чисталыкны сакласын иде. Җыештырырга шәһәрнең мәгариф учреждениеләре хезмәткәрләре һәм укучылары да чыга. Бу хезмәткә һәм чисталыкка мәхәббәтне кечкенәдән үк тәрбияләргә мөмкинлек бирә. С удовольствием. Безнең укучылар рәхәтләнеп эшлиләр, барысын да җыялар. Үзегез күрәсез, бөтен эшне башкаралар. Бездә чиста һәм матур. Без үз мәктәбебезне яратабыз. Безнең мәктәпнең башкалардан калышмавын телибез. Җыештыру авыл җирләрендә дә алып барыла. Бары тик гомуми көчләр белән генә кала һәм салаларны тәртипкә китереп булачак. Шуңа белгечләр бу эшкә әлмәтлеләрне актив катнашырга чакыра. Авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә кызу чор башланды. Игенчеләр язгы чәчүгә кереште. Авыл хезмәтчәннәре быелгы сезонның үзенчәлекләре, яңа технологияләр һәм эш алымнары куллану хакында уртага салып сөйләште. Тулырак Рәдифә Нугманова материалында. Әлмәт җире һәр вакыт ике уңыш бирде. Бер яктан республика халкын кара алтын белән туендырса, икенче яктан икмәк үстерүдә шул дәрәҗәдәге мөһим урында кала алды. Бүген дә әһәмиятен югалтмаган игенчелек район һәм республика җитәкчелегенең күз уңында. Ярыш хуҗалыгында оештырылган семинарда Әлмәт башлыгы Тимур Нугманов республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгыннан вәкилләр катнашуда шул хакта сөйли. Эре авыл хуҗалыгы предприятиеләре фермерлар өчен быел да иген үстерүдә кулланылган яңа технологиялар хакында сөйләделәр. Биопрепаратлар, ашламалар куллануның өстенлеген күрсәттеләр. Эштен һәм уңышны арттыра торган техника белән таныштырдылар. Күп әйберләр тагын да белдем, өйрәндем. Вот, и киләчәккә ул миңа булышачак. Машина трактор паркын яңарту авыл хуҗалыгы оешмалары өчен һәр вакыт вакыйга. Мисал өчен быел ярыш хуҗалыгында бу яктан зур үзгәрешләр булган. Хуҗалык җитәкчесе Равил Шәйхмәтов сүзләренчә, бу 4225 гектар җир мәйданнарын эшкәртүне тиз тотарга ярдәм итәчәк. Хуҗалыкта элитлы сортлы будай һәм арпа орлыгы үрчетергә дә уйлап торалар. Лизинг компания аркылы алдык, бик күп вложение ясадык инде без. Менә шу Аллаһ Тәгаләдән сорап инде, әйбәт кенә менә шул яхшы еллар туры килеп, бик күп ниләр алдык. КАС, жидкое удобрение, 282 тонна менә сложное удобрение алдык. Менә шуларның барысында кертсәк, Алла бирсә, мотор иттереп эшләсәк, без инде бу положениедән чыгарбыз дип уйлыйм. Быел мин үземчә генә уйлаганча, кышка карап килсә, бик әйбәт матур ел булыр дим инде. Алла тырысын, өметләр зурдан. Язгы кырышларын тиз тотугына түгел, технологияны төгәл үтәү дә мөһим. Бу хакта авыл хуҗалыгы белгечләре семинарның пленар өлешендә аеруча ассызыклады. Баксам, таштан ялтыраган хуҗалыкларда да хилафлыклар җитәрлек. Еш кына иген культуралар мәйданнарын чиратлаштыруда дөрес башкарылмый. Ә бу чиратында игеннең уңышын кимүгә китерә. Белгечләр шулай ук иген мәйданнарына ашламаны да тиешле күләмдә кертергә киңәш итте. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Әлмәт Лучсве компаниясе. Җирлек картасын дөрес укырга, дистанцияны тиз үтеп, көндәшләреңнән алда контроль нокталар табырга. Бу һәм башка күнекмәләргә спорт ориентлашу өйрәтә. Спортның бу төре баланың физик сәләтен генә түгел, акыл сәләтен дә үстерә. Спорт ориентлашуы буенча күнегүләр 20-нче номерлы мәктәп территориясендә оештырылды. 7 яшьтән 17 яшькә кадәр 70 укучы лабиринт спорт ориентлашуы буенча кубок финалында катнашты. Ярышта катнашучылар карта һәм компас ярдәмендә җирлектәге контроль пунктларының бирелгән сонын мөстәкыйль рәвештә узарга тиеш иде. Практикадан күренгәнчә, ориентлашу файдалы гына түгел, ә бик кызыклы да. Ә иң мөһиме, алар бик күп уңай эмоцияләр ала. Җиңүчеләргә кубоклар, медальләр, дипломнар һәм призлар тапшырылды. Һәр гаиләдә Бөек Ватан сугышында катнашучылар турында якты истәлек саклана. Үз гомерләре бәрабәренә җирдә тынычлыкны саклап калган һәм җиңүгә үз өлешен керткән кешеләр истәлегенә шигырьләр укып, Луч телекомпаниясе башлап җибәргән «И помнит мир спасенный» хәтер сандыгы акциясендә катнаша аласыз. Әйдәгез, бүгенге көндә исән булган ветераннарга хөрмәт күрсәтик, сугышта катнашучыларның батырлыгын хөрмәт итик һәм үзебезне җиңүчеләр иленең варислары итеп хис итик. Аның өчен безгә студиягә килергә, сугыш турында шигырь укырга яки видео төшереп 8 937 628 7409 номерына җибәрергә кирәк.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, шуны һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.